Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры, режиссер, педагог Зөфәр Харисов. Зөфәр әфәнде, исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Зөфәр әфәнде, бүгенге әңгәмәне берникадәр сезнең үсмер чактан башлыйк әле, бала чактан түгел, менә мәктәп елларыннан. Ни өчен дигәндә, чөнки сез мәктәп елларында шундый иҗади бик актив тормыш алып баргансыз. Сез бию түгәрәге дә оештыргансыз. Ул биючеләр белән концертларда куеп йөргәнсез. Җыр фестивальләрендә катнашканыгызны беләм күп тапкырлар. Һәм дә килеп, инде шул елларда, мәктәп елларында сез балет биючесе булырга хыяллангансыз икән. Ничектер менә сезнең бөтен тормышыгыз балачакта һәм мәктәп елларыннан үсмер чактан ук сәнгать дөньясында гына, сәнгать тирәсендә генә кайнаган кебек. Башка хыяллар булмаган кебек сезнең менә. Шуның белән генә яшәдегез мәле. Мөгаен шулай булгандыр. Шуңа күрә артист булу теләге кайчан туды дигән сорауга мин төгәл генә җавап бирә алмыйм. Чөнки ул үзеннән үзе шулай туган, шуның белән шөгыльләнгән, бик хисле кеше булганмындыр инде, күрәсең. Үземне үзем белә белгәннән бирле мин шул сәнгать дөньясында кайнадым. Укытучылар арасында, укытучылар безләрне йөртеп йөрделәр, концертларда да катнаштылар, спектакльләрдә дә катнашып йөрдем, шулай итеп, менә шулай башланып китте инде. Шуңа күрә чыннан да менә хәзер уйлап торам. Менә шул күрше авылларга барып концертлар кую, ниндидер акробатик номерлар башкару, аннан соң башта җырлаталар иде. Теге табуреткага басып өйдә җырлаганымны хәтерләйм, мин мәктәптә. Мәктәптә җырлаталар иде, бүтән бәйрәмнәрдә дә. Аннан соң инде авылга мин 8нче класста бетергәч, 8нче класс бетергәч, Минзәлә педагогическийсын бетереп, Фәридә исемле укытучы килде, ул бийде. Менә шуннан соң китте бию. Ул сезне биюгә этәрде инде. Бүтән барлыгым, бүтән әйе шул биюгә этәрде. Аннан соң библиотекада эшли иде, күршедә генә тора иде. Усадан килгән Венера исемле мәрхүмә инде. Венера белән бик дуслаштык. Килгән укытучылар белән бик дус идем мин. Мине килгән укытучы шулай ук Минзәлә педагогическийсын бетереп укыткан 3-4 классларда Фәнис апа исән, бүген дә Мөслимдә яшәп ята. Аңа да якынлык кайнар сәламнәрне җибәреп калыйм. Аңа рәхмәт бик зур. Мин аны беренче мәхәббәтем дип йөрим, чөнки аның кияүгә чыгуы минем тормышымда бик зур трагедия булып уелып калды. Аның миңа хыянәте. Шуңа күрә гел мәктәптә идем. Җыштыру чапада мәктәптән бар инде, бар кайт инде өеңә, артыңнан алдыңнан артыңа туррак күренә синең дип мәктәптән мине куып кайтаралар иде. Шуңа күрә менә шундый бик мәктәп тормышы белән, иҗат тормышы белән бик актив шөгыльләндем. Менә сез әйтәсез, авыл мәктәбе безнең өчен тәрбия учагы булды дип, әйеме? Әйе, әлбәттә. Менә тәрбия учагы, без бит гаилә дә бар әле, тәрбия учагы безнең. Сезнең очракта күрәмсең, мәктәпнең тәрбия учагы сезгә күбрәк тәэсир иткән булса кирәк. Күбрәк тәэсир иткәндер, чөнки ул заманда әткәй белән әнкәй алар гел эштә иделәр. Шуңа күрә безне тәрбияләргә, алар безне эш белән тәрбияләделәр. Әткәйнең бер сүзе бар иде. Эшлалдыңмы улым? Ярар, укыма, ана шушка карарсың. Менә шушы куркыныч сүз иде. Ул заманда татар авылларында дуңгыз фермалары барлыкка китерделәр бит авылда. Менә ул бик котчыккыч бер ямсыз әйбер кебек күз алдына килә иде. Шушка карарсың дигән сүз, дуңгыз карарсың дигән сүз куркыныч бер эш иде. Чөнки әбиләребез безгә инде бабайларны күрмәдем. Әби ул дуңгызның харам икәнен мин бәлки чактан ук белә идем.
Шуңа күрә бик куркыныч эш кебек тоелды да, шуңа күрә менә шуны белән куркытып укыталар безне. Шуңа күрә тырышып укыйлар мин. Минем абыйларым да бик әйбәт укыдылар. Алар да үрнәк булды инде миңа. Без гаиләдә 5 ир бала, бер кыз бала. Кыз балабыз 4-нче без. Мин инде 5-нче. Безнең аралар яшь ярым гына, шуңа күрә без аның белән үстек. Апа белән ул аның белән бергә дәрес әзерлидер инде. Энем миннән 10 яшькә кечерәк туган. Шуңа күрә мин 10 яшыма, 11 яшыма кадәр төпчек малай булып, үстем бик иркә малай булып үстемәе. Бүтән җиңелниләр, калганнарга эш күп булса да, миңа эш аз иде. Сез бит инде Мөслим районының Түбән Табын авылыннан. Әйтегез әле, Зөфәр абый, менә кешегә аның киләчәктә нинди буласына, нинди сукмакта, нинди юлдан китәсенә авыл җирлеге, туган авыл ни дәрәҗәдә тәэсир итә? Сезгә аның тәэсире булдымы, менә сизелдеме ул? Аны инде яши генә аңлыйсың, әлбәттә, сүз дә юк. Ул вакытта, яшь вакытта ул андый бер нәрсәләр, бер нинди фәлсәфә дә юк, анда бер нинди тәрбия дигән сүзне дә менә шулай нитләр дип, алар барсы да менә яши киләләр тормыш тәҗрибәсе белән. Әлбәттә, менә мин хәзер уйлап торам, чөнки чыннан да табигате искиткеч бит. Табигате искиткеч. Ерак кына түгел, Ак елгасы, аннан Акның тиягына чыгасың, ул әрәмәлек. Шул әрәмәлекләр, алар бәгыргә кирип калганнар, чөнки шул әрәмәгә анда пишән чабалар җыелып, анда зур Искак дигән күл янында зур тупыл агач үсә иде. Шул тупыл төбендә исемен уныттым әле апаның, шулап 2-3 казан асып, 3 казан ашып, берсендә ит кайнаталар, берсендә чәй пешерәләр, берсендә су җылыталар иде. Менә шунда аш пешерәләр иде. Шул әнкәйләр янына төшә идек. Әткәй янына төшмәйек, безнең әткәй бухгалтериядә эшләде. Әнкәй өйрәтте инде безне. Печән чабарга да, утын кисәргә дә, урман кисәргә дә, шөгендер кәтмәннәргә дә әнкәйгә бирәләр 3 гектар. Апа белән җәй буе басудан кайтмыйча, теге шәһәрдән кайткан балалар буенда ял итеп яталар. Ә без шөгендер кәтмән идерик. Шөгендер кәтмәнне бетерәбез, аннары җитешә карлыган. Шуннан соң безне бетон тоттырып, карлыган җыярга җибәрәләр. Ул мәҗбүри эш, шулай ук мәҗбүри эш, карлыган, берлегән. Аннан соң көзгә таба шомыр җитешә, шомыр җыябыз, күгәмә җыябыз. Чия җыябыз, кура җиләге җыябыз, менә шулай итеп җәй ел эштә, гел хезмәттә үтте. Шуның матурлыгы, аның шишмәнең шылтыравында, аннан әрәмә беткәчтән тау, Үзәк тауында, шуның иң башыннан кыйблага карап шишмә ага. Ул менә тау башыннан чыга да, тавасына төшеп, улактан агып төшә дә, аннан соң юкка чыга, каядыр китә ул шишмә. Анда бер нисозлык да ни дә юк. Менә шул шишмә шилтәравында мин әле студент вакытта ялга каникулда кайткач кына беренче тапкыр тавышын ишеттем, шишмә тавышын. Игътибар иттем. Ул да таудан, анда текә тау, бик текә тау, шуннан йөреп төштем дә, хәлаларга туктаганым, шулай башымны иеп, хәлал торам, и колагыма менә шушы беренче тапкыр студент вакытта шишмә тавышы, шишмә эченә кирип калды колагыма. Ул матурлыклар, ул менә шул Yıllar uzgaşından onun kadrin, тәмен беләсәмен, сагыну хисе. Мин гел сагынып яшәдем. Мин 8-нче классны бетергәчтен театр училищесына киргә дип киткән идем. Шул театр училищесының коридорында 15 минут басып тордым да, аннан соң 4 тәүлек үтте юлга. Кире Казанга кайтырга. Кире авылга кайтырга. Авылга кайтырга. Менә минем чираттагы соравым шул иде. Артист булырга хыялланган Зөфәр Харисов Казанга китеп, театр училищесына кирмичә кире әйләнеп кайта. Аннан соң инде 2 елдан соң кабат Казанга килеп, бу юлы инде Казан дәүләт мәдәният институтының режиссерлар әзерләүче бүлегенә кирип укый. Артист булырга хыялланган егет режиссер булып куя. Ягъни сезгә инде актерлык осталыгына Зөфәр абый эш барышында сәхнәдә өйрәнергә туры килдеме? Әлбәттә. Актерлык осталыгына сәхнәдә укырга кергәч, аңа хәтле мин
театраль училищега барганда да миңа неге институтка келгенде де Әсләх Баязитов, безнең Мөслимлекиде мәрхүм Зөлхия, бүгенге көндә Узнакайда яшәп иҗат итә режиссер кеше, алар практикага кайтканнар. Зөлхия диплом спектаклен куярга, Әсләх хор белән алар әйттеләр миңа. Мин училищега, театр училищесына барым дип йөридем. Син институтка барып кирип кара. Анда ук шул ук укучылар укыта, шул ук дәресләр, шул ук училищеда. Әгәр дә институтка кире алмасаң, аннан училищега барып укырга беркайчан да соң түгел дип алар кыстагадылар да, алар юнәлдерделәр һәм мин шулай итеп институтка килеп эләктем. Шираздан Мөхәммәдҗан Сарымсаков курсына. Аннан бер курсны бетергәчтен Шәмси Закиров кайтты, аспирантураны бетереп, ул булды ассистенты Шираздан Мөхәммәдҗановичның. Аннан соң Наил Саматович, шулай ук Дания Искәндәровна, алар барса да минең институт филиалы иде ул. Ленинград институтының филиалы иде, Крупский исемендәге культура мәдәният институтының филиалы иде, без укырга кергәндә. Без беренче выпуск Казанның аерым мәдәният һәм сәнгать институты булган инде выпусклар. Менә шулар һәм балет дигәннән балет артисты Ревдар Садыков. Ул безне сәхнә хәрәкәтенә теге сугышу, күнегүләр, егылу, ничә итеп сәхнә пластикасын өйрәтте. Һәм мин шул студент вакытта опера театрының bütün балет спектакльләрендә карадым. Ягъни һәм шунда беренче тапкыр опера спектаклендә карадым, Шия санны, һәм шунда барып караганнан соң, телевизордан караганым юк иде. Шуннан барып караганнан соң нинди искиткеч сәнгать икән, операның да нинди искиткеч сәнгать икәнен менә театрга барып караганнан, тыңлаганнан соң да анда ул декорация, анда ут яктыртышлары, анда таң ата бит Шиясан көтә. Ягъни сезнең искиткеч мине тагын бер бөтереп алып кирип китте. Мәктәп елларындагы хыялыгызны сез инде менә шулай сәхнәдән карап, залдан карап, нинди хисләр калды? Мин монда булырга тиешле кеше идем, әллә инде минем буем җитмәс кебек дигән шунда уйлар тумадымы? Оннан соң инде аңладым, мин анда башта 5нче класстан ук мәктәптән алып, анда аяк төзелеше, физик төзелешләрендә барса да теге анатомия төзелешләрендә, скелетларында шулай булырга тиеш икән, чөнки анда аякны аерырга кирәк, анда вытяжкалар анда барса да, ягъни балачактан әзерләнү кирәк икәнен аңладым. Ләкин Станислав Орешин дигән пенсионер иде, ул сугыш елларында опера театрында эшләгән, безнең институтка якын иде, хәзер филармония концертлар залы, ул элек Киров исемендәге мәдәният сарае иде. Менә мин шунда йөрдем, шунда станок белән дә таныштым. Станокның инде ул чөнки үзе балет артисты булган Станислав Орешин, мин шунда 4 ел уку дәверендә шунда йөрдем, бию түгәрәгенә йөрдем. Барыбер биюне ташламадым. Айдар Файзрахманов белән шунда таныштык. Айдар Файзрахманов укыйды. Баянда аккомпаниатор булып эшләде, ул шул безнең бию түгәрәгенә. Без Айдар белән шунда танышып калдык. Бергез гарбында, беребез биюдә. Менә бер интервьюгызда сез әйтәсез, безнең театр 2 юл арасында дип. Бу мөгаен берничә еллар элек әйтелгән сүзләр инде. Нилектән килеп туган фикерләр булды 2 юл арасында һәм бүгенге көндә ул әле 2 юл чатында торамы, әллә инде ул чаттан чыктымы театр? Бик четерекле сорау бирдең. Бу шәхсән бүгенге көндә безнең һәр артистның үзендәгенә, менә монда күңелендәгенә сакланган сорау. Бу моңа җавап әле минем шәхсән, моңа әле җавабым юк. Рәшит Муллагалиевич Закидуллин театрдан киткәннән соң башланды. Театр ниндидер менә барган җирдән туктап калды да, шагыштыру китерсәк, барган ат туктап калды да,
Менә юл чаты, 2 юл чаты. Шуның кайсыннан китәргә хәзер? Кайсыннан барсак, безнең театр буларак, инде 88 ел тарихы булган театр, кайсы юлдан китсә, аның өчен файдалы булыр дигән бер сорау туды. Карар кабул итү алдында торып калды. Менә шул хәзер инде әкренләп ул арба кузгалды, атлый әкрен генә. Ләкин әле менә бу юл безнеке икән дигән мин шәхсән ул мәсьәләдә әйтә алмыйм бер нәрсәдә. Әлегә. Тинчурин театрында күзгә ташланган бер факт дип әйтик, инде менә традиция турында без сөйләштек. Ул да булса театр актерларының үзләре режиссер буларак спектакльләр куюы. Менә ул бүтән театрларга да хас әйбер түгел. Дөресен генә әйткәндә, менә сез режиссер спектакльләр куясыз. Исламия апа Махмутовны искә төшердек. Марсель Җаббаров, Фәнәвил Галиев, Шамил кем әле? Юк, Шамил куймады. Шамил ул пьеслар гына язды. Автор булар. Бездән чыккан автор. Данил Салихов менә бездә артист булып эшләгәндә, Гафур Каюмов драматург булып киттеләр. Мин башка театрларда мондый күренешне күрмим дип әйтим инде, әйеме? Нәрсә белән бәйле микән бу? Менә сезнең уйланып караганыгыз юкмы? Актерларга мөмкинлек бирүме, аларны күбрәк ачуымы? Ниди традиция менә шунда бу? Менә Баян килә. Әле генә актер булырга хыялланган җегет режиссерлык бүлегенә керде дип әйткән инде безнеңчә. Менә шул мөгаен ул инде Шираздан Сарымсаковта уку, ул миңа бик күп ул искиткеч талантлы, профессионал, төпле кеше иде. Ул минем диплом спектаклемне карарга Гали апа белән икесе килделәр. Мин Саба халык театрында куйдым Аяз Гыйләҗевнең Җиз кыңгырау дигән спектаклен. Шунда хәтле килеп минем эшемне кабул итте Шираздан абый. Менә шул режиссер булу теләге шул укыган вакытларда ук чыккандыр инде. Аннан соң инде менә беренче тапкыр куярга шулай ук Исламия апа мөмкинлек бирде. Без Нәбирә Гыймәтдиновның Тәслимә Хәләф инсценировкасында сихерче әсәрен куйган идек. Бергә бу беренче режиссерлык эшем. Менә шуннан соң инде Рәшит Муллагалиев та миңа шундый мөмкинлек бирде. Куя башладым шулай итеп спектакльләр. Ул җитмәгән ягымны режиссер булырга теләгемне тормышка ашыруда алар миңа мөмкинлек бирделәр дип әйтәм. Рәхмәтем бик зур аларга да. Рәхмәтем бик зур. Сезнең тарафтан куелган безнең театрда гомумән менә шул әйтеп үттем, драматурглар да чыкты. Исламия апа да инде аннан соң Дамир Сиражиев алынганнан соң без режиссерсыз калдык. Анда Марсель Җаббаров җитәкләде безне, Фәнәвилдә режиссер булып калды. Аннан соң Рәшит килгәнче Исламия апаны художество җитәкчесе итеп куйдылар инде режиссер буларак. Һәм шул вакытта Исламия апа мөмкинлек бирде миңа спектакльләр куярга. Шулай итеп, шул вакытта драматургларга кытлык булмагандыр инде. Данил да язды әсәрен, шулай ук Исламия апа куйды Данилнең әсәрләрендә. Шулай итеп, Гафур язды әсәрен, аның да әсәрен куйдылар. Шулай итеп, алар драматург булып, менә шулай ул заманда да менә лаборатория булмаса да, ниндидер бер иҗади лаборатория барлыкка килгән, үзеннән үзе. Мөгаен шул ул вакытта да театрның күчмә театрлыктан стационар театрга күчү чоры иде бит. Күчү чоры иде. Күчү чоры иде. Ягъни сездә әйтергә кирәк менә шундый универсал актерлар, режиссер да, актер да, әле күбесе шул вакытта сценарий да яза. Сценарий да язалар, пьесалар да язалар, драматург булып киттеләр. Үзенә күрә бер иҗади лаборатория булган ул. Менә сезнең тарафтан куелган Зөфәр абый, ялгышмасам 10-дән артык спектакль сәхнәгә куелган. 8 алар. 8 спектакль. Аларның гомерләре ничек булды? Алар узын гомерле булдымы? Канәгатьме аларның? Мин алар белән бик канәгать.
рәхмәт, алар озын гомерле булдылар, бик озак бардылар, әлхәмдүлилләһи шөкер. Озын гомерле булдылар, халыкчан булдылар. Чөнки мин Шираздан Сарымсаков укучысы. Сәхнәгә артист чыга дип өйрәтте мине Шираздан абый. Син чыкмыйсың, синең идеяларың гына чыга. Синең замыслларың, уйларың, фикерләрең генә чыга сәхнәгә. Шуңа күрә артистлар белән эшләргә кирәк. Артистлардан чыгарга кирәк. Артистны уйландырырга кирәк. Артист казынсын роль эчендә, артист эзләсен роль өстендә дип өйрәтте мине Шираздан Мөхәммәтзәнович. Менә шуңа күрә Шундый мәктәпне узган кеше. шундый мәктәпне узган кеше. Шуңа күрә мин артистлар белән эшләргә яратам. Шулар артистлар казынырга тиешләр олар бездә. Мин аларга ябыштырган минем уйларым, фикерләрем, улар штукатурка шикелле куелып пешәчәкләр. Ә инде аны үзеннән чыкты, үзенең күзәнәгеннән, артистның йөрәгеннән чыга икән, ул инде аңа ябышып кала, ул аныкы була. Һәм ул озын гомерле була. Бүген театрларга инде яшь буын режиссерлар килә шулай бит. Менә күп кенә театрларда безнең Эшлибез алар белән дә. Сездә дә яшь режиссер эшлисез. Яшьләрнең тормыш багажы дип әйтик, тәҗрибәсе, сез аларны ничек бәялисез бүгенге көндә? Данил, син миңа бик авыр сораулар бирәсең. Һәрберсе әлбәттә алар тормыш тәҗрибәләре булмаса да, ләкин менә мин исем искә алып китәр идем Резида Гарипованы. Кызганыч бүгенге көндә ул бездә режиссер юк. Режиссер булып эшләмәй. Менә ул яшь кенә булса да, беренче әлбәттә Резида белән эшләгән эшебез Ремаркның "Без барыбыз да кешеләр" дигән әсәре иде. Яшь кенә нәрсә ничек алынды икән моңа дип аптырабыз, сөйләшәбез үзара. Ләкин беләсезме нәрсә? Беренче репетициyaдан ук Резида нәрсә куясын, нәрсә турында куясын, җентекләп, һәрберсен киштәсенә куеп аңлатып бирде. Һәм шушы әйбер Резидәгә минем беренче булган хөрмәтем шунда туды Резидәгә. Һәм мин аның белән бик яратып эшләдем, күп спектакльләр чыгардык. Һәр бит яшь кенә булса да, аның үз фикере, дөньяга үз карашы бүгенге көннән чыгып бар икән, димәк. Бар, өметле яшьләребез дә бар. Режиссерларыбыз да бар, үз фикерләр режиссерларыбыз да бар. Актер эшендә иң авыры характер табу һәм нәрсә куярга белмәгән режиссер белән эшләү дигәнсез сез бер интервьюгызда. Димәк, менә сез китергән мисалда инде ул төгәл итеп аңлата һәм үзенең төгәл максатын күрсәтә ала икән актерга, аның эше уңышлы бара дигән сүз. Әлбәттә. Менә сөйләшкән дәвам итеп шуны гына әйтәләм. Әгәр дә режиссер тулайым спектакльне күрсә, нәрсә куясын белсә, максатны куя белсә, актер аны эләктереп ала һәм режиссерның нәрсә теләгәнен аңлап алса, аның белән бер юлга кирип китсә, бер юнәлештә, бер сулышта сулый башласа, актерга җиңел эшләргә. Мин инде тәҗрибәм булганга күрә, шуңа күрә яшь режиссерларны бик игътибар белән тыңлыйм да, нәрсә теләгәнен аңлыйм да, аңлата алса инде, шуннан соң үзем чакырам һәм инде режиссерга кала мине төзәтергә генә. Игътибар белән дигәннән, сез бит төп һөнәрегез буенча режиссер, үзегездә спектакльләр куясыз. Яшь режиссер, яисә башка яшь дип әйтү монда чагыштырмачагына. Режиссер спектакльне куйганда төрледән төрле киңәшләрен, үзенең күрсәтмәләрен биргәндә, сез бу аның сүзләренә кайсы күзлектән чыгып карыйсыз? Режиссер күзлегеннән карыйсызмы беренче чиратта, әллә инде актер күзлегеннән карыйсызмы? Актер күзлегеннән карыйм, әлбәттә актер күзлегеннән карыйм. Мин аннан соң бәхәсле итеп карау юк. Мин үзем режиссер булай итеп куймас идем, булай эшләмәс идем дигән фикерләр тумыймы? Юк, ул тиз генә тумый әле. Мин хәзер актер булып эшләгәндә, мин бар тик шул үземнең ролем эчендә генә булам. Мин шуның белән яшим. Шуның белән яшим. Юк, әлбәттә, мин бит әле белмим тулайым спектакльне. Аны режиссер гына күз алдында тота.
Мин башкалар өчен җавап бирмим, мин үземнең образ өчен генә җавап бирәм, үзе героем өчен генә җавап бирәм. Әгәр дә ул минем уй фикеремә, минем образымның уй фикеренә, юнәлешенә туры килә икән, мин аны матур гына итеп кабул итәм. Әгәр дә кабул итмәсәм дә, аннан соң ул үзеннән үзе төшеп кала, ул аны онытырга, чөнки мин дөрес юнәлештә, логик рәвештә дөрес юнәлештә барам икән, образымның юнәлеше дөрес бара икән. Ул әйткән, чөнки ул үзенчә күрә, һәрбер кеше үзенчә күрә бит. Мин үземчә күрәм. Әгәр дә менә шу үзенчә күрүебез тәңгәл килгәндә, бер юнәлештә китсәк, ул шума гына китә. Әгәр дә аның күрүе минем күрүем белән туры килмәсә, мин аның белән нигә кычкырышырга тиеш. Мин аны әкрен генә кабул итәм дә, аннан соң шул юнәлешкә салам да, ул аңа шый, чөнки мин үз юнәлешемдә барам. Монда сез вакытында җиңсә генә кирип китә, майлап кына, җайлап кына ул шул минем юнәлешкә кирип китә. Монда вакыт хәл итә инде. Вакыт хәл итә, барысында вакыт хәл итә. Менә яшь режиссерлар арасында, алар арасында бит бар асфальт балалар дип әйтәбез инде. Мен шәһәр мөхитендә тәрбияләнгән нәре дә бар. Безнең татар театрларының репертуарлары нигездә алар бит менә авыл мөхитендә бик күп чагылайымы. Авыл психологиясе, татарның без әйтәбез инде авыл ул татарның бишеге дип. Менә аның фикерләү дәрәҗәсе, аның уй фикерләре, аның горыф гадәтләре. Менә bu bagajны, менә бу байлыкны яшьләр ни дәрәҗәдә камилләштерә? Әллә инде сезнең менә кебек өлкән актерлар тарафыннан барбер аларга киңәш һәм ничектер әйтеп бирү кирәк буламы урыны белән? Аны кайберләре тыңламыйлар да инде синең киңәшеңне. Кайберләре бәлкем ала торганнардыр. Ләкин аның үз күрүе бар, үз ние бар. Шуңа күрә менә шуңа күрә алар бик озын гомерле булмыйлар шул андый спектакльләр. Бар режиссерский спектакль, бар актерлар спектакле. Шәхсән актерлар спектаклендә режиссер куйса да. Чөнки менә тәҗрибәле артистлар, алар беләләр бит инде, менә үзең әйткәнчә, безнең тормыш тәҗрибәбездә бар, багажыбызда күп, тормышка карашыбыз да, һәм без аңлап алсак, шул ул әйткәнне эшлибез без. Кай вакытта ул әйткәнне автоматик рәвештә эшләнелә, әйме? Ләкин барбер син бар бит инде, сәхнәдә син чыгасың, син әлеге дә баягы Калагалдана син чыгасың. Сарамсаковның сүзе син чыгасың, шуңа күрә син аның фикерен барыбер җайлыйсың, шул фәлсәфәңә китерәсең, шул фәлсәфәң белән, шул уйларың белән баетасың, һәм шулай итеп аның да корыгына булган фикерен ул шулай синдә актер буларак синдә байый, һәм актер аның фикерен тагын да тулыландырып, тагын да баетып, аның әйтергә теләгән фикерен аңа да ул да аңларлык итеп, режиссер әгәр дә башы эшләсә, башы уйлый торган булса, ул шуннан безнең белән бергә эшли, ул да менә бит шулай, менә студентларны укытканда да мин студентлар белән эшли, бүгенге яшьләр белән эшли, үзең байысың, алар белән үсәсең. Һәм алар синнән алып бер-берен баетасың, бер-берен тулыландырасың. Һәм режиссер мәсьәләсендә шулай ук. Яшь режиссер синең белән эшли, үзе байый, тулылана, шарлана, әйе. Сезнең Ләкин кайчан да булса башларга кирәк, аларга да, яшьләргә дә. Әйе. Беркем дә белеп тумаган. Укый, эшли шмара. Ялышмасам, сезнең 70-тан артык ролегез бар. Иҗат юлында тудырган. Әлхәмдулиллаһ. Шутлаганым юк. Шутлаганым юк. Интервьюларыгызда кай вакытта менә шулай искә алгансыз 70-тан артык роль дип. Яңа образ, яңа рольне тудыру дип әйтик инде бу очракта уйнау сезнең өчен шәхсән ни дәрәҗәдә катлаулы һәм ни дәрәҗәдә сез узак керәсез рольгә? Әллә инде ролена, образына карапмы? Әлбәттә инде образына карап. Җиңеле, авыры, олысы, кичесе юк образның. Һәрберсе дә аларның бит әле шушы пьеса эчендә яшәгән, алда яшәгән гомере булырга тиеш. Аннан соң уйныйсың, кеше гомер буе яшәгән гомерне 2 сәгатьтә күрсәтергә кирәк. Шлейф булып килергә тиеш бит ул. Нигә ул шундый булган?
аны бит казынырга кирәк. Ни өчен тәрбиясе шундый булганмы, мөхите шундый булганмы, кешеләр аны шундый хәлгә китергәнме? Әгәр алар булмаса, менә шушы моменттан, пәрдә ачылган моменттан аны башлыйсың икән, ул роль берничек тә барып чыкмый. Аның өчен аның менә алдан булган гомерен, яшәү гомерен ул барса да артист фантазиясендә, алар барса да артист фантазиясендә ул роль өстендә эш дип атала. Шуңа күрә хәзер инде алай эшләмиләр. Без институтта укыганда, эшли башлаганда без яза идек, бу нигә шулай булган, нигә образына характеристика яза идек. Хәзер инде алай эшләмиләр. Белмим. Жиңел юл белән. Жиңел юл хәзер институтларда. Хәзер бит тизләре шуры. Хәзер алай итеп уйлап утырсаң, соңга каласың, төшеп каласың, төшеп каласың арбадан. Шуңа күрә менә аларның барысын да истә тотарга кирәк. Образын эшләгәндә. Шуңа күрә образны алгач әлбәттә өр-яңадан ул менә шунда күңелгә салына да синең белән яши башлый. Һәр даим аны үстерәсең, һәм уйланасың, укыйсың, табасың, эзлисең. Нәрсәдер искә төшерәсең, авыл кешесен искә төшерәсең, менә бу кешене искә төшерәсең, менә ул шулай сөйләйдер, менә шулайрак итеп эшләп карасам, аксак итсәм, сукыр итсәм, шатан итсәм, телсез итсәм, барса да. Менә мин геройларымны уңай һәм тискәрегә бүлмим, дисез. Әйе. Әмма ләкин бит менә кайвакыт Зөфәр абый килешәсе микән, артистның үз амплуасына туры килмәгән образлар да була. Ничектер менә төс кыяфәте бәлки килеп бетмәскә мөмкин, тавышымы, сөйләмеме, әйеме. Менә сезнең иҗат юлыгызда булдымы шундый очраклар? Менә ябышмый ул, берничек тә ябышмый. Менә шунсы иң рәхәте, иң тәмлесе, иң татлысы да инде. Ябыштырумы? Ябыштыру. Менә шул ябышмаганны ябыштыру. Чөнки анда шул хәтле изләнү, анда чын мәгънәсендә йокысыз төннәр, газаплану, режиссерның сиңа шелтәсе, менә шушлай газапланып туганы иң тәмлесе, иң матуры, иң яхшысы. Әле ул менә барып чыкмый, ул әле 50 спектакль уйнаганнан, шуннан 51-сендә менә кылт итеп менә шулай ниндидер бер ачылу нитү була. Ачылып китү. Осветление, яктыру була, менә ниндидер. Гади генә әйбер була ул. Гади генә әйбер була. Ләкин аңа менә шушлай 50 спектакль аша килергә кирәк була. Образның дип әйтик, рольнең актерга ябышып бетмәү баштан ук ул режиссерның җитешсезлеге булмыймы? Юк, юк. Киресенчә. Режиссерның җитешсезлеге түгел. Ул бигрәк әйбәт, режиссер менә синең яңа яктан ашырга теләүдән. Ашырга теләү. Һәммән бер төслегенә амплуа, гел мәхәббәт рольләре генә, гел кире образлар гына уйнау, ул бит артистны иҗат иленнән нитә бертөрлелеккә китерә. Ул уйламый башлый, чөнки ул штамповать итә башлый, станокта штамповать иткән шикелле. Бер артлы. Монда инде уйлануга китерә, уйларга мәҗбүр итә бит артистны. Кино сәнгатендә мәсәлән, әгәр дә параллель үткәрсәк, параллель үткәргә яраса инде. Кино сәнгатендә бит мәсәлән актерларны сайлап алу процессы була бит инде, аны кастингта дип әйтәләр. Подбор актеров дигән актерларны сайлап алучы һөнәр иясе дә бар. Менә бу очракта бөтен бу вазифа ул режиссер өстендәме? Менә бу образга, бу рольгә актерны сайлау процессы ул ничек? Анда актерлар үзләр, артистлар катнашырга мөмкинме, юкмы? Менә әллә инде алар режиссерның нәрсә биргәнен генә көтеп утырга мәҗбүрме? Мәҗбүр инде. Артист кай вакытта инде заявка диләр, инде язалар. Менә шушындый рольне уйнар идем дигән әйберләр хәзер бар микән, ул белмим. Чөнки мин хәзер алай язмыйм. Хәзер нәрсә бирсәләр шуны гына уйныйм. Менә мин соңгы спектаклем Уткашкан күбәләкне куйганда, әле шуны куячакмын дип йөргәндә генә мин Сәфәр белән нине Мөнәвәрәне
Салават белән Лилия Камалиева хыялый спектаклендә бииләр анда. Хыялый спектаклендә пластик номер бар, Мубайның җыр астында. Шуны карап торам. Берсе озын буйлы, берсе шулай сәхнәгә чыгар алдыннан ниндидер бер шулай сөйләшеп алып баралар. Кылт итеп әйтәм, менә берсе Сәфәр, берсе Менәүвәрә, яшь Менәүвәрә. Шуннан соң ишемә салып куйдым, менә режиссер буларак инде шулай күз алдында тутып йөрисең. Аннан соң Диләрә инде Шаршыр Фатимасы, ул гел шундый матур рольләрдә генә уйный иде. Диләрәне сындырырга уйладым. Шаршыр Фатимасын биреп, уланда. Ул да үзенчә ярата. Үзенчә ярата, ләкин үзенчә ярата. Менә шуңа күрә режиссер буларак сайлаганда артистларын менә шулай сайлап аласың инде. Теге баш режиссер сиңа менә шушы әсәрне куярга биргәндә, ул сиңа шуларны тәкъдим итә. Анда инде кайберләрсен мәҗбүри дә аласың. Сезнең Үзең сайламыйсың. Килгән режиссерларга менә режиссер тәкъдим итә, менә моны ал дип, менә моны ал, менә бу артистны ал, менә бу артистның роле юк әле хәзергә дип. Килгән режиссерларга итәләр, тәкъдим итәләр. Ягъни театр режиссеры ул барбер кино режиссеры белән караганда шикләнгәнрәк, аның менә бер күләм артист бар, ул шулар белән теләсә кайсы спектакльне ничек табылса чыгарырга тиеш. Рольләр дигәннән сезнең әйттем бит инде менә 70-тан артык ролегез, иҗат юлында 40 елдан артык хезмәт иткәнсез. Мин монда бераз математик булып алыйм әле. Шул елына уртача 2 роль туры килә. Бу актер өчен нәрсә дигән сүз? 2 роль ул күпме, әзме бармы, андый нинди дә булса чагыштырулар бармы? Артист һәр вакыт рольгә аш булырга тиеш. Менә мин шундый артист. Мин һәр вакыт рольгә аш. Мин атнасына 6 көн эшлибез бит инде, 1 көн ял, дүшәмбе көн. 7 спектакль уйныйдырым кай вакытта. Һәм параллельно 3 спектакльдә мәшгуль идем. Чөнки бер вакытны әле Илдар Хайруллин да куйды, Рәшит Муллагалиев да куйды, аннан соң Әхтәм Зарипов да куйды. Менә шул 3 спектакльдә. Хәзердә андый артистлар бар. Ул бәхет инде артист өчен роль булу. Чөнки приказ чыккачтан игъланнар тактасына күзен сарыф итеп, түлмелдереп карап торалар. Минем исемем булыр микән? Көтеп алалар артистлар. Имтихан биргән студентлар кебек инде. Имтихан биргән студентлар шикелле. Миңа ничәле куйдылар икән дигән. Артист өчен менә бу бик артист булам дип, артист мин эшлим дип эшләгән артист өчен бу бик авыр мәсьәлә. Чөнки артист һәр вакыт рольгә аш булырга тиеш. Спектакльгә төгәл бәяне бернинди тәнкыйтьче түгел, тамашачы бирә дигәнсез бер интервьюгызда. Әлеге фикерегез белән бәлки тәнкыйтьчеләр килешеп тә бетмәс. Шәхсән мин үзем дә өлешчә генә килешмим. Әлбәттә тамашачының, хәзер әйтәм, әлбәттә тамашачының ролен монда киметергә ярамый, тамашачының роле һичшиксез зур. Бит Зөфәр бер яктан уйлап карасак, тәнкыйтьче бит ул профессиональ яктан, гади тамашачы күзеннән күренмәгән нишкәлекләрне, җитешсезлекләрне күреп ала, түгелме? Әлбәттә шулай. Тәнкыйтьченең ниндие бит? Шуңа күрә ул менә нитергән. Күбесе бит безнең Татарстанда күп тәнкыйтьчеләр Илтанидан башка алар сюжет сөйләп чыгудан башканы башкармыйлар. Мин монда Мәскәүнекләр, Рауф Махмутович бар иде, Игламов, менә ул тәнкыйтьче иде. Тагын бер фикерегезгә тукталмый мөмкин түгел. Халык артисты булу кирәкми, ул исемне сиңа халык бирү мөһим. Әлбәттә бу сүзләрегез белән килешәм. Халыкның тануы дип әйтәләр бит. Халык тану минем шәхсән үземчә бер әммә бар кебек монда, әйме. Мәсәлән, артист әле тулы канлы иҗат иткән чорда, сәхнәдә аның спектакльләре барган чорда, ул халык арасында әле популяр, аны таныйлар, аны күрәләр, аны беләләр, аны халык үзенең бәялесен бирә.
Бит сәхнәдән соң да әле бит тормыш дәвам итә. Менә бу очракта инде халыкның хәтере аның кай вакытта кыска да була, ул онытучан да. Инде дәүләт биргән, хөкүмәт биргән исем, ул инде кем әйтмешли синең мәңгелек гомерлек. Шулай да түгелме? Шулай. Синең әммәң белән тулысынча килешә. Чөнки бу инде әлбәттә янып, тирләп, пешеп, көчле вакытында, баш рольләрне башкарган вакытта, артистны вакытында хөкүмәтебезнең дә бәяләве бик мөһим, бик мөһим. Бу артистның иҗаты өчен, аның эчке халәте өчен, эчке дөньясы өчен, рухи халәте өчен бу бик кирәк әйбер. Ләкин мин бу фикерне мөгаен әйткәнмендер, исем алганнан соң гына, исем алып инде эшләгән соңгы елларда гына әйткәнмендер, һәм шулай да. Сез менә театрда бүгенге көндә эшләп килүче Могҗиза студиясе бар бит. Шунда сез педагог та, режиссер да, белүемчә бу студияга Даун балаларда, церебраль параличлы балаларда йөриләр, шөгыльләнәләр. Менә алар белән эшләү, Зөфәр абый, сезнең тормышкамы, дөньягамы, сәнгатькә карашыгызны үзгәртмәдеме? Ничек кенә әле? Ничек кенә әле? Мин шул алар белән эшли башлаган көннәремнән үк бөтенләй башка тормыш бар икәнен, башка тормыш белән, башка уй, хыяллар белән, башка проблемалар белән яшәүче кешеләр дә бар икән җир йөзендә. Көн сайын, сәгать сайын, минут сайын шушы проблема белән очрашып яши торган әти-әниләр дә бар икәнен күреп, чөнки без сау-сәламәт вакытта, тормыш шундый барсы да җайлы барган вакытта буларга бик игътибар итмәскә тырышабыз. Аларны күрмәмешкә салышабыз. Ул проблемаларын, аларның проблемаларын эчтән белмибез. Һәм ул адәм баласын бераз куркыта да. Карамаска тырышабыз. Бик текәлеп карамаска тырышабыз. Чөнки аларга авырдыр кебек. Нигә карап тора икән минем, алар кимсенерләр кебек. Һәм менә шушы Фәнис Наилович миңа тәкъдим иткәч, мин ризалашмадым. Юк, мин курыктым. Чын мәгънәсендә курыктым. Кеше буларак та. Аннан соң инде бик уйлаганнан соң гына балаларның теләкләре бар икән, димәк, алар нәрсәгәдер өметләнәләр, миннән нәрсәдер көтәләр дигән фикерләр генә килгәннән соң гына шул бер ярты айлап узганнан соң гына ризалыгымны бирдем. Бик авыр булды, әлбәттә, башта бик авыр булды. Мин ничек итеп эшләргә белмәдем. Мин бөтенләй әзер түгел идем. Кайдан ничек тотынырга? Каян ничек башларга, нәрсәдән тотынырга? Шулар менә алар мине өйрәттеләр, мин аларны өйрәттем инде. Әлбәттә, теге тәҗрибәм, режиссер булып эшләвем, кую спектакльләр куюларым миңа ярдәм итте инде киләчәктә. Хәзер әлхәмдүлилләһ шөкер, мин бер дә үкенмим. Бу эшкә алынуыма мин хәтта горур, бераз горур да минем белән. Зөфәр абый, Чөнки мин алар белән горурланам. сез соңгы вакытлардагы интервьюларыгызда, менә бүгенге сөйләшү барышында да Аллаһ сүзен еш искә аласыз. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Яшьрәк чакта дингә килгән булсам, ихтимал мин башкача яшәр идем дигәнсез. Башкача яшәүне сез күз алдына китерәсезме? Менә ничек яшәгән булыр идегез? Башкача яшәр дигән, бәлкем үз-үземне башкачарак тоткан булыр идем. Дөньяга карашым башкачарак булыр иде. Кайбер ситуацияларга, кайбер рәнҗүләргә мин җиңелрәк караган булыр идем. Кайбер кимсетүләргә дә игътибар итмәгән булыр идем. Күңелем төшмәгән булыр иде. Чөнки менә ул
Алар үтә торган әйберләр икән. Ә ул дингә килгәнче булган үпкәләүләр, алар бит кешене шул хәтле эчтән ашый, кимерә ул үпкәләү. Ә менә шулар бит булган барсы да, бар иде барсы да. Ә менә хәзер диндә булгач, барсы да ничектер җиңелрәк карыйсың. Җиңелрәк ачуыңны да басасың. Үзең тәрбиялисең. Җиңелрәк каравында ул теге җиңелрәк кичерәсеңдер. Җиңелрәк кичерәсең. Яңгыш әйттем, җиңелрәк кичерәсең. Чөнки яшәешкә, тормышка, кешеләргә башка күзлектән карый башлыйсың. Фәлсәфәң дә үзгәрә. Ә ул иҗатка тәэсир иттеме сезнең? Әйтә алмыйм, ничек. Әлбәттә әйткәндер инде. Әлбәттә әйткәндер. Әлбәттә. Зөфәр абый, зур рәхмәт сезгә. Менә эшкерсез әңгәмәгез өчен. Шуннан да сезгә киләчәктә дә әле рольләргә актер буларак сусап яшәргә язсын. Амин. Сусап яшәргә язсын. Һәм тамашачыларны, һәм дә үзегезнең тәрбияли торган балаларыгызның иҗади уңышларын күреп, сөенеп яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт. Амин. Аллаһның рәхмәте булсын. Барчаларыбызга да исән-сау булыйк. Шулай хәерле, бәрәкәтле, иманлы гомерләр кичереп, матур картлыкларда күрергә насыйп булсын. Рәхмәт чакыруыгызга.